Руслан ұста спортчыда 6 яштан футболға йөри. 7-нче сыйныфта укуын Руслан Йоршоллы шәһәренең Татар-Төрек лицейында дәвам итә. Танык училищесында укыганда Мәскәү комиссиясе алдында 4 төрле спорт нормативын тапшыра. Казанда училищесін бітіріп, біздің распределение болды. Распределение бойынша мені Владивостокқа жіберділер. Бигрәк ерак жерінде. Анда біздің Тихоокеанский флот, 155-ші гвардейский отдельный бригада морской пехоты тұра. Демек, мен морской пехотинец болам инде. Русланның хәрби юнәлеш сайлауына бабасы сәбәпче булган. Бүген ул Харасовлар династиясын дәвам итүче булып тора. Руслан шушы көннәрдә Танык училищесы юлламасы буенча Владивостокка взвод командиры булып китте. Райондашыбыз карамагында 3 танык һәм солдат егетләр контракт буенча хезмәт итүчеләр булачак. Укыган вакытта Танык белән су астына төшкән булган. Таныкларда укуларда да йөргән, төрле кораллардан да атып караган Руслан. Бу хезмәткә ул тәҗрибә туплап бара. Алга таба да сынатмасын иде. Лилия Шәймиева, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе.